Исәнмесез, эфирда душанбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Автобусларда юл бәясен банк картасы белән түләп булачак. Бу яңалык юл бәяләренең артуына китерерме? Бакча сезонына шәһәрдәшләр генә түгел, толпаннар да әзерләнә башлады. Толпаннардан ничек сакланырга белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Студентлар гына түгел, олылар да парта артына утырды. Быелгы тоталь диктант ничек узды? Окшалата түләргәме әле банк картасы беләнме? Тиздән Чаллы халкы сойларга тиеш булачак. Якын арада барлык шәһәр автобусларына электрон терминаллар куелырга тиеш. Бу системаның пассажир ташучылар һәм халык өчен нинди өстенлекләре һәм кимчелекләре бар икәнлеген хәбәрчеләребез ачыклады. Шәһәрдә махсус терминал куелган берничә автобус инде бар. Юл бәясен банк картасы белән түләргә була. Бу әлегә сынап карау өчен. Иң беренче итеп бу системага зур муниципаль автобуслар күчәргә тиеш. Аннан соң маршруткалар. Пассажирларның фикере төрлечә. Шулай да уңайлары күбрәк, чөнки хәзер күпләр акчаларын банк картасында саклый. Иң мөһиме йөрү бәяләренең артмасын диялар. Будет удобно расплачиваться, потому что наличные не всегда бывают в кармане. Не знаю, я деньги плачу деньгами. Так, картами я не пользуюсь. Проще, да, конечно, через банк. Банк надо идти, стоять надо там. А здесь заплатил больше. Йөртүчеләрнең фикере дә икегә аерыла. Я сам вообще не работал бы с таким. Потому что на своей машине, когда работаешь, вообще невыгодно. Даже нечем будет заправляться. Положительно, потому что мы бумажные деньги берем, сдачу отчитывать, а так проверили, все спокойно, никому никто претензий не имеет. Это облегчит работу водителя? Облегчит нас, да. Ну, у нас каждый день заправка, нам надо план отдавать. Вот это минус, ну, будет то, что мы будем по картам принимать. У нас социальные проездные еще есть. Социаль йөрү билетларына килгәндә яңа банк аппаратларын социаль картага җайларга кирәк булачак. Бу 13 меңлек электрон терминал алудан тыш тагын өстәмә чыгымнар дигән сүз. Все эти издержки будут ущерб нам, и потому мы и рассматриваем так, как так. Мы купили кассовые аппараты дешевле, а нужно еще соединиться к данной системе через социальную карту. Нужно еще платить, еще за один аппарат. Тем более сейчас намечается замена автомобилей старых на новые, это опять деньги. Ничек кенә булмасын, терминаллар тиздән куелырга тиеш, ди Николай Тятюшкин. Йөрү бәясе әлегә шулай ук 22 сум калачак. Билет бәяләре арткан чиракта пассажирлар таксида йөри башларга мөмкин дип уйлый ул. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Православ дине буенча ата-аналарны искә алу көнендә Чаллыда махсус автобус маршрутлары оештырыла. Җәмәгать транспорты халыкны пединститут тукталышыннан шәһәр зиратына алып барачак. Автобуслар иртәнге сәгать 8-дән көндезге сәгать 3-кә кадәр йөри. Соңгы автобус зираттан 15 сәгать 30 минутта кайтып китә. Бару түләүле. Быел ата-аналарны искә алу көне 17 апрельгә туры килә. Сәламәтлек саклау өлкәсенә кагылышлы сорауларыгыз булса, халык контроле системасына язарга яисә министрлыкның кайнар элемтәсенә хәбәр итәргә мөмкин. Медицина ярдәме күрсәтү, дарулар белән тәэмин итү буенча 231-20-70 номеры, ә медицина хезмәткәрләренең эш хаклары буенча 231-79-40 номеры эшли. Кайнар элемтәгә шалтыратканда хезмәткәр үзенең исем-фамилиясын, эш урынын атарга тиеш. Һәрбер мөрәҗәгать 10 көн эчендә карала. Толпаннар быел иртә уянды. Шәһәрдәшләребезнең әлегә хастаханәләргә мөрәҗәгать иткәннәре юк. Шулай да социаль челтәрләрдә кешеләр актив рәвештә бөҗәкләрне фотога төшереп чыгара. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Толпаннар кар эрегәндә чыга. Җир 10 градуска хәтле җылынса, алар уяна башлый. Әлеге бөҗәкләр шәһәрдән читтә очрый, урманда, бакчаларда. Несмотря на то, что снег, клещи уже активно появляются. Связано это с тем, что солнышко хорошо нагревает почву, хорошо нагревает деревья. И от такого тепла они, конечно, просыпаются, начинают появляться, начинают ползать. Массового, конечно, появления еще нету, но единичные клещи уже есть в лесу. Толпаннар агачтан төшми, а астан өскә үрмәли. Әгәр дә сез табигатькә чыгарга, бакчада яшәргә яки ял көннәрендә паркта йөрергә уйлыйсыз икән, махсус киенергә киңәш итәбез. Чаще всего они это бывают около лесных дорожек и троп, потому что они чувствуют запах животных, и их привлекает запах животных и человека.
Вот. И там они сидят в этой позе и ожидают проходящего мимо человека либо животного и цепляются за все, что попало своими коготками. А дальше уже они продвигаются ближе к голове, ближе к ушам, ближе к шее. Талпаннарның активлашуын белгечләр май уртасына фаразлый. Шуңа да карамастан күп кенә хастаханәләр инде иммуноглобулин алып куйган. Аны талпан тешләгәндә кадыйлар. Медиклар төп кагыйдәләрне искәртә. Талпан тешләсә, аны үзеңә алырга һәм ташларга ярамый. Андый очракта табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә талпан кич белән, ял көне яки бәйрәм вакытында тешләсә, БСМПның травматология бүлеге эшли. Кеше тәненә кадалган һәрбер талпан тикшерүгә җибәрелә. Унытмагыз, 10 очракның берсендә ул энцефалит, 3 очракның берсендә боррелиозы юктыра. Мәргәм Файрушина, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 4-ке 5-ке укысаң 2000 сум стипендия, 5-ке генә укысаң 3000 сум стипендия бирелә. КАМАЗда яшь инженерларны һәм технологларны эшкә җәлеп итүнең яңа ысулы кулланыла башлаган. КФУ һәм КАИның 2-нче курсында укучы яшьләргә автогигантта максатчан әзерлек узарга тәкъдим ителә. Алар КАМАЗ заводларында производство практикасы үтәләр һәм компаниядан өстәмә стипендия алалар. Уку тәмамланганнан соң 3 ел эшләргә кирәк. Бүгенге көндә КАМАЗга инженер-конструкторлар, технолог-гидравликлар, дизелистлар, коючылар, штамповкалаучылар җитми. 14 апрельдә Педагогия университетының лекция залында Таталь диктант 2018 бүтән дөнья акциясе узды. Бу чараның дәрәҗәсе һәм катнашучылары елдан-ел арта бара. Беренче тапкыр исә диктант 2004 елда Новосибирск университеты студентлары тарафыннан уздырылган. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шимбә көн булуына карамастан, Яршалы дәүләт педагогия университетының лекция залында кешеләр шактый күп күренә. Бирегә 300-дан артык кеше җыелган. Таталь диктант акциясе шәһәрдәшләребез арасында зур кызыксыну уяткан. Бу чарада бик риза булып, бик шатланып килдем. Хәзер бит язулар да юк, бөтен кеше компьютерда. Аннан соң икенче сәбәбе, үземнең 2 кызым да шушы институтны бетерделәр. Үземә югары белем алу мөмкинчелеге булмады. Шунарга күрә үзем килеп диктант булса да язып китим дидем. Уңышлар булсын һәр барчабызга да. Минем уйлавымча, бу чаралар бик тә кирәк, чөнки үзеңнең яза белүеңне һәм төрле кагыйдәләрне куллануыңны тикшерергә бик тә мөһим дип уйлыйм. Быелгы Таталь диктант чыннан да Таталь булып чыкты. Катнашучылар арасында студентлар гына түгел, урта һәм олы яшьтәге кешеләр дә күп. Бу акциянең тагын бер үзенчәлеге — диктант текстын якташыбыз, Казаннан чыккан язучы Гүзәл Яхин әзерләгән. Материал аның май аенда чыгасы Дети мои китабыннан алынган. Текст очень интересный, содержательный. Все трудные случаи мы обязательно проговорим, объясним. У нас это в инструкции есть, инструкцию также покажем. То есть, на мой взгляд, текст очень хороший и возможность проверить себя есть. Текстны быел Татарстанның атказанган артисты, мастеровые театр актрисасы Марина Кулясова укыды. Аның әйтүенчә, мондай чарада ул беренче тапкыр катнаша һәм яңа роль алдыннан нык дулкынлана. Честно говоря, я не знала о том, что существует такая акция. Вот, и мне пригласили, и это было интересно, и я согласилась, конечно. Таталь диктантның нәтиҗәләрен 20 апрельдән соң totaldict.ru сайтында белеп булачак. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыда бу атна буе бөтен Россия ярминкәсе эшләячәк. Кичә 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янәшәсендәге павильонда беренче тапкыр сатып алучылар арасында көнкүреш техникасы уйнаттылар. Бөтен Россия ярминкәсенең призлары кемнәргә эләкте һәм мул товар төрлелегеннән тыш чаллыларны нинди сюрпризлар көтә алдагы материалда. Ярминке павильоны каршында көнкүреш техникасы һәм башка бүләкләр отырга теләүче йөзләгән сатып алучы җыелды. Марина Глухова бәхетле, аңа мультиварка чыкты. Только сегодня была на ярмарке, буквально полчаса назад уехали отсюда. Вдруг звонок, говорят, вы выиграли мультиварку. Ну, было очень приятно. Чаллылар призларга шатланып та өлгермәде, көнкүреш техникасы һәм призлар уйнатуга 2-нче тапкыр старт бирелде. Анда катнашу өчен 500 сумлык әйбер сатып алганнан соң купон тутырга һәм барабанга салырга кирәк. Сайлап алу өчен монда товар җитәрлек. Грильдә пешкән күркә ите, пешерелгән буженина һәм булан ите. Абхазия сырларының унлап түре. Сулугуни рассольный сыр идет домашний, но это блины не соленые, очень приятные. Хуҗабикәләрне бизәкле шәрык савыт сабасы җитен эшләнмәләр шатландырыр, бакчачыларны дистәләгән төрдәге үсентеләр һәм бакча җиһазлары. Здесь что-то новое есть, такого, что нет в наших магазинах. Продолжайте приезжать, устраивать такие ярмарки, все супер.
Ярминкеге келушілерні атна давамында мастер-класслар да көтә. Әҗүмга, шимбә, якшәмбе сез селфи өчен бүләк дигән квест ойында катнаша аласыз. Адый гына биремнәр үтәп, ярминкәдән товарлар алырга була. Кызыклы әйберләр алып, вакытыгызны файдалы итеп үткәрү өчен 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга ярминкәгә килегез. Ул 22 апрельгә кадәр эшләячәк. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, сез сау булыгыз. Не пропусти! Большая распродажа настоящих фабричных шуб. Скидки до 50%. Рассрочка без переплаты. С 20 по 22 апреля в ДК КамАЗ. Автошик производит качественный кузовной ремонт под ключ легковых и грузовых автомобилей. Ремонт фургонов, прицепов в рассрочку по САГО Альфа-страхованию. Подробности на сайте автошик16.ру. Ура! В Набережных Челнах сеть автомоек «Рустикс» открыла для вас 4-й филиал. Мы находимся за зданием педколледжа 5624. Запись по телефону 783 001.